Кыскача әйткәндә, мин ни эшен эшләдем. Мәктәптән кайттым, шатландым. Юк, өстемне алыштырдым һәм егылып киттем. Искиткеч йоклап алырга булдым. Диванга барып яттым. 10-15 минут тордым. Корсакны кашыдым. Ул миңа ашыйсы килә дип әйтте. Аш бүлмәсенә киттем. Суыткычны ачтым. Йомыркалар алдым. Суыткычны яптым. Йомырканы ваттым. Булды. Пеште. Искиткеч чәйнекне куйдым. Кайнап чыкты. Шиньякны куйдым. Беренче, икенче, өченче су салдым. Ашый башладым. Дөрес икән. Татарлар бик күп чәй эчә. Булды. Тамагым тук. Искиткеч бүлмәмә кердем. Иртәгә эшли торган эшләрен язып алдым. Төрек телен эшли башладым. Булды. Беренче дәрес тәмам. Бераз ял итәргә булдым. Дуслар белән аралаша башладым. 15 минут. Ярты сәгать, 1 сәгать. Үй эшләре барлыгы исемә төште. Тарихны укый башладым. 5 минут, 15 минут, ярты сәгать. Аңламадым. Ярар, укытучы сорамас әле. Телефон шылтырады. Дустым Ильяс иде. Алло, Айым, сәлам. сәлам. Равил белән сиңа килсәк буламы? Миңа килергә булсын. Уйлый башладым. Дуслармы? Яки дәресләр? Дуслар? Дәресләр? Алло? Ярар, килегез. Көтәм. Ярар, рәхмәт. Кемдер ишеккә шалтыратты. Хей, дуслар да килеп җиткән. Ишекне аларга ачтым. Исәнләштем. Аларны өстәлгә утырттым. Чәй ясадым. Чәкчәк куйдым. Алар белән сөйләшә, дәресләр турында оныттым. Дусларым белән тиз генә саубулаштым. Сәгатькә карасам, 11 тулган идем. Кыскача әйткәндә, мин ни эшен эшләдем.